Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга койбір темалар турында. Ихтибар светофор объекты сүндіріләшек. Үзгәрешләр шәһәрнең кайсы юл өлеше белән бәйле. Шолы ТВ яңа алып баручыларга кастинг уздырды. Хәзер һава торышы тапшыруын һәм яңалыклар чыгарылышын кемнәр алып барачак? Соңғы тәуліктә Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда узган тәулектә коронавирусның 7 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 20 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 20,098 очрагы билгеле. Аларның 17,201 терелгән, 43 узган тәулектә. Шолы дәвалау оешмаларына Эпивак корона вакцинасы кайтты. Әлеге препарат белән 140 кеше вакцина ясаткан. Эпивак корона нигезендә пептидлар вирус аксымнарының ясалма синтезланган фрагментларына ята. Иммун системасы аларны таный һәм көрәшергә өйрәнә. Спутник V нигезендә исә аденовирус ята. Кайсы вакцинаның сайларга икәнен табиб медицина тикшерүеннән соң киңәш итәчәк. Исегезгә төшереп үтәбез, прививка берничә ысул белән ясап була. Россия Федерациясе бердәм дәүләт сайты аша 122 номерна шалтыратып, МФЦ бүлегенә мөрәҗәгать итеп яки шифахана кайнар элемтәсенә шалтыратып. Шолы эш бирүчеләре эшсезләрне эшкә урнаштырган өчен дәүләт ярдәме ала алачак. Бер эшчегә түләү күләме 50 000 сум тирәсе тәшкил итәчәк. Яңа ярдәм чарасы юридик затларга һәм шәхси эшмәкәрләргә кагыла. Субсидияны алу өчен 1 ноябрьгә кадәр Россия эше порталына гариза язырга кирәк. Документта эшсезләрне эшкә урнаштыру күздә тотылырга торган вакансиялар исемлеге булырга тиеш. По состоянию на 1 января 2021 года предприятие должно быть зарегистрировано в соответствии с законодательством, не должно иметь задолженности по заработной плате, по налогам. Заработная плата должна быть не менее чем минимальная заработная плата по Российской Федерации 12 792 рубля. Работники, направляемые Центром занятости, должны быть трудоустроены на полный рабочий день. Субсидияләрне Россиянең социаль иминiyat фонды түлей компенсация эшкә урнашу датасыннан 1, 3 яки 6 ай күләменнән билгеләнә. По истечении первого месяца работодатель направляет заявление в фонд социального страхования с данными о работодателе и о работниках, конкретно о каждом работнике, кого он принял именно по этой программе. В течение 10 дней фонд социального страхования обрабатывает данное заявление, проверяет сведения о работодателе и о работниках и перечисляет субсидию на расчетный счет, указанный в этом заявлении. Машина йөртүчеләр игътибарына 21 апрель көне 11-дән 14 сәгатькә кадәр Орловка буҗрасында светофор объекты сүндереләчәк. Шулардан юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү һәм өстенлекле юл билгеләренә таянып эш итү сорала. Юлларда игътибарлы һәм сак булыгыз. Шолы ТВ яңа йөзләр эзли. Телекомпанияда яңалыклар һәм һава торышы программаларын алып баручылар кастингы узды. Үз көчләрен сынап карарга 50-дән артык кеше килде. Йолдызларның ничек кабынуын безнең төшерү төркеме күзәтте. Дулкынлану, репетициялар һәм үз чиратыңны көтү, һәр дәвашчының үз сөйләме һәм аралашу үзенчәлеге бар. Тик аларның максаты бер: үзеңне күрсәтү һәм Шолы ТВның нәкъ менә аны көткәнлеген исбатлау. Мин бу кастингка ишетеп килдем, ишетеп белеп килдем. Демәк инде мин нәрсәләр көтәм соң бу кастингтан дигәндә. Әлбәттә, инде бу беренчедән аралашу, танышу шушы сфера белән. То есть телевидение сервисы белән танышасым килә. Һәм инде икенчедән үземне шул алып баручы буларак сынап карыйсым килә. Беренче тапкыр әле булган юл иде. Әзгенә уялам. Әзгенә нервничать итәм. Барлык катнашучылар да бер-берсенә охшамаган, яшьләре, мавыгылары, эшчәнлек өлкәләре төрле. Мин үзем яңалыкларга, үзгәрешләргә омтыла торган кеше, шуңа күрә дә мин үземне яңа өлкәдә сынап карарга булдым. Ниһаять җиңүчене сайларга вакыт җитте. Бу безгә җиңел генә бирелмәде. Яңалыклар программасының яңа алып баручысы итеп Зирәк Нәҗипов билгеләнде.
Комплекстар үзгәрәчәк. Яршалыда безнең Ишегалды республика программасы кысаларында эшләр башланып китте. Юллар, җәйрүләр зонасы, ял итү урыннары яңартылачак. Һава торышын кем алып барачак әлеге билгесез. Бу инде кадерле тамашачылар сездән тора. Шушы көннәрдә без Instagram аккаунтыбызда тавыш бирүне башлап җибәрәчәкбез. Сайлау 21 апрельдән башлап бер атна дәвам итәчәк. Яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Лилия Гатина, Диана Мулерова, Айдар Мусин, яңалыклар. Үзәкләштерелгән китапханәләр системасы шоуларны онлайн уку чемпионатына чакыра. Шора бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның туына 135 ел тулуга багышлана. Конкурсантлар Габдулла Тукайның рус яки татар телләрендәге китабыннан тәкъдим ителгән үзекне әзерлексез 1 минут эчендә укыйлар. Катнашучыларның ярышлары онлайн форматта узачак, ә жюри 5 баллы шкала буенча Zoom платформасында уку техникасын һәм артистлыкны бәяли. Катнашу өчен гаризалар 20 апрельгә кадәр biblioteka.chilny.rf сайтында кабул ителә. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 21 апрель Рамазан айының 9 көне сәхәр 1 сәгать 27 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 18 сәгать 48 минутта башлана. Коръәни Кәримдә Әл-Гимран сүрәсенең 134 аятында ачуыгызны эшкә алыгыз, дошманнарыгызны гафу итегез, Аллаһы Тәгалә каршында сөйкемле бәндәләрдән булырсыз диелгән. Рамазан айында эшләгән игелеккә савап 700 дәрәҗәдә артыграк ди белгечләр. Шуңа күрә мөселманнар зәкатларын да бу айда биреп калырга тырыша. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. С 19 по 25 апреля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Грин, первый этаж. Открылся новый магазин Евроколор Март. Огромный выбор красок Текурил, Дюфа, Текс. Скидка до 25% на фасадные и интерьерные краски. Телефон 91 08 48. Жить лучше значит достигать своих целей. Акбарсбанк рефинансирует невыгодную ипотеку под 7,77% годовых. Акбарсбанк. Живите лучше.